Мен синнен еракта, еракта. Дошманны куып, дошманны җиңеп, чит-чат туфракларга аяк бастык без. Баш очында ят күк, ят йолдызлар, ят һава сулыйм мин, ят җырлар тыңлыйм. Ә сез, туган үскән җирләр, карт Иделнең күңелле дулкыннары, күкнең җем-җем йолдызлары, һәм син, йөрәгемнең өзелеп калган яртысы. Сез хәзер миннән еракта, еракта. Сез еракта, ләкин минем күңелем һәрвакыт сезнең белән. Мин сезне сагынам, юксынам. Мин сезне җырларымда җырлыйм. Төндә төшләремдә күрәм, көндез әллә кайдасыз, дип җырлыйм мин. Кайвакыт тынгысыз хыялым мине яңадан сезнең янга алып кайта. Кайчандыр үткән тузанлы юлларны гүя тагын үтәм мин. Кайчандыр эчкән чишмә суларын гүя тагын эчәм мин. Кайчандыр кулларымны кыскан кулларны гүя тагын кысам мин. Кайчандыр үпкән кайнар иреннәрне гүя тагын үбәм мин. Хыял, татлы хыял, син мине алдыйсың ич. Алар миннән еракта, еракта. Ләкин кайвакыт син миңа матур хатлар язасың. Мин аларны зарыгып көтеп алам. Әгәр яңалары озак килми торса, мин синең иске хатларыңны кесәмнән чыгарам да, окоп стенасына терәлеп, аларны 101-нче кат укый башлыйм. Син миңа матур хатлар язгансың. Синең хатларыңда мин синең елмаюыңны җылысын тоям. Синең күз карашларыңны күрәм. Авыр сынаулы юлларында күп хатын-кыз үзенең күңел сафлыгын саклап кала алмады. Ирен, баласын онытып, биргән вәгъдәләрен онытып, үзенең бәхетен җиддиятка бүләк итте. Син алай булмадың. Шуның өчен мин синең саф кулларыңны, саф иреннәреңне үбәм. Хатларыңны ешрак яз, бәгърем. Синең хатларыңны укыгач, бөтен кайгыларым тарала минем. Синең хатларың минем күңел азыгым бит. Алар минем дусларым, сердәшләрем бит. Өстемә ишеп яңгыр яусын, колак төбемнән әче җилләр эссен, баш очымнан миналар үтсен. Буларның барысы да берни түгел. Тик син бәгъреңнән хатлар гына килсен дә, синең елмаюың мине салкын окопта җылытып торсын. Күрешү көннәре ерак түгел инде. Туган үскән илгә кайтып, синең кулларыңны, туган илнең туфрагын үбәр минутлар якынаялар.